Асылъяр, мен саңа хәбер сорау бирәм, яме? Марат, әллә телеңне йоттыңмы? Менә бу җөмләне аңлыйсыңмы син? Нәрсә дигән сүз бу? Марат йоткан сөйләшми. Дөрес, Асылъяр. Гадилә, мен саңа хәзер бер сорау бирәм, син миңа җавап бир әле, ярыймы? Алсу мине кәкре каенга терәтеп китте. Син бу төшенчәне ничек аңлыйсың? Алсу мине алдап китте. Әйе. Ачык авыз булып утырма инде. Беләсеңме? Рәфил, мен сиңа бер сорау бирәм, җавап бир әле, яме? Чулпан бүген көн буе авызына су капкан кебек йөрде. Җөмләсен син ничек аңлыйсың? Ул көне буе сөйләшмичә йөрде. Ашыккан ашка пешкән ди, әбинең алтын сүзләрен әле генә төшендем. Әни бүлеп биргән ашны кабаланып капкан идем, авызымны пешерде. Адилә, бу шигырьдә нинди фразеологик әйтелмә бар? Ашыккан ашка пешкән ди. Ул нәрсәне аңлата? Ул ашыккан да авызын пешергән. Ашыгып ашарга ярамый. Шуны аңлата. Адилә, монда ашыгып авызны ашка пешерү турында сүз барамы, әллә башка төрле төшенчәме? Монда ашыгып эшне эшләргә ярамый. Әйе, ашыгып эшне эшләргә ярамый.